أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Барлык мактаулыклауларыбыз, хәмд сәнәләребез бер Аллаһка булса иде, һәм сөйкле пәйгамбәребезгә ихластан булган салават шәрифәләребез, дуга сәламнәребез ирешсә иде. Шулай ук дуга сәламнәребез ушбу изге айда һәр беребезнең дуга итеп ятучы, бездә тиешле булган әрвахларыбызга да ирешеп, алар да сөенеп шатланып бездә разый булып калсалар иде. Мөселман кардәшләрем, без инде изге Рамазан аенда һәм шушы Рамазанга кагылышлы вагызлар карыйбыз. Һәм үткәннәрендә без инде һаман да шушы Рамазан ае турында сөйләштек. Рамазан аенда ураза безнең өстә фарыз икән һәм ул ни дәрәҗәдә мөһим икәнен карадык. Инде мөселман кардәшләрем, менә Коръәндә Аллаһ Тәала безгә уразаны фарыз кылыр өчен Рамазан ае ул шундый ай, анда кешеләрне туры юлга күндерүче, хак белән батылны аерып бирүче Коръән инде диде, дә һәм кем ирешсә диде. Фәмән шәһидә минкум аш-шәһра фәльясум диде. Ягъни кем шәһид булса, шушы Рамазан айына ул ураза тотсын диде. Ничек була соң шәһид булу? Икенче бер хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте бу турыда: ураза тота башлагыз яңа айны күргәннән соң, һәм уразадан чыгыгыз шулай ук яңа ай туганнан соң, ягъни Рамазанны тамамлагыз. Әгәр дә ул сездән болыт артында булса, Шәввал аеның 30 көнен санагыз да ураза тотыгыз диде. Мөселман кардәшләрем, инде шушы менә Рамазанга керүнең төп шарты икән, ул айны күрү. Ягъни Рамазан ае керергә мөмкин, син айны күрмичә кермисең. Һәм бөтен кеше дә айны күрә алмый, шуңа күрә инде монда бер кеше күрсә айны, бу вакытта бөтен кешегә бу уразага керү мәҗбүри була. Һәм монда да үзенең шарты бар. Җир йөзендәге һәрбер кеше күрү түгел, бу кеше мөселман булырга тиеш, бу балигъ яшенә җиткән булырга тиеш, һәм бу бик тә тәкъва, бик тә ышанычлы кеше булырга тиеш. Бер кайчанда ялганламаган булырга тиеш, һәм монда мөселман булу төп шарты. Бер вакыт Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләмгә бер бедуин килде дә, шушы чүл халкы инде: "Я Расулулла, мин айны яңа айны күрдем" диде. Шунда Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әле кабул итмәде. Ягъни айның туганы турында хәбәр килде, ул әйтмәде: "Әйдә, ураза тота башлагыз" дип. Ул тикшерде. Ла илаһа иллаллаһны кабул иттеме? Ул кабатлады, ла илаһа иллаллаһ диде. Мухаммад Расулуллаһны танысыңмы диде. Ул аны таныды, шуннан соң борылды да: "Билал, кешеләргә хәбәр ит" диде. Шушы Рамазан ае кергәнен, уразаны башласыннар диде. Һәм мөселман кардәшләрем, әгәр дә кем айны күрә икән, ул инде тырышырга тиеш, башкаларга хәбәр итәргә тиеш, һәм иң беренче шушы җитәкчелеккә яки дәүләткә хәбәр итәргә тиеш. Менә без бүген инде моны хәбәр буларак кына укыйбыз. Ләкин әле 100 ел элек кенә бу телефоннарда булмаган, кешеләр аралаша алмаган бүгенге шикелле, шулай бит хәбәр бирә алмаган, һәм һәр авылда менә бу айның туын көткәннәр. Һәм шушы хадистәге хөкем белән уразаны башлаганнар. Һәм беренче вакытта мин укып утырганда күрәм, революция хәтле күрше авыллар, 10-20 километр ераклыкта булган авылларда, шушы Арча районында менә, мәсәлән, безнең районда инде гаит белән гаит арасында 2 көн булган. Берәр көн булган күрше авылларда, чөнки һәрберсе шушы хөкем белән кергән. Аннан инде ай ул шулай туа беренче вакытта, ул 1 минутка гына яки бер кыска гына вакытка күтәрелә дә, кичкенә генә, һәм анда күк бик чиста булырга тиеш. Ул бөтен җирдән күренми. Ниндидер таулы җир булса, агачлар, урман булса, ул территорияда бөтенләй кешеләр күрмәскә мөмкин. Шуңа күрә аны күрү бик авыр. Ул бик кыска вакыт гына күтәрелә дә юкка да чыга. Әле инде бу вакытта төтен булса яки горизонт чиста булмаса, һәм дә инде болытлар булса, моны берничек тә күреп булмый. Шуңа күрә инде Аллаһ Тәала белдерде, әгәр дә күрмәсәгез инде бу көткән көнне нишлисен? Ул вакытта шушы алдагы айны 30 көн итеп саныйсың да Рамазан дип тота башлыйсың. Менә хөкеме. Бәлкем син болыт булу сәбәпле инде Рамазан кергәндер, но синең дәлилең юк. Рамазан ае бара, ләкин мөселман кардәшләрем, Рамазан ае башланды. Но уразага керәсен, кайчан менә шушы яки айны күрәсен, яки сиңа хәбәр килә. Яки шушы көнне саныйсың. Шул вакытта гына уразага кирип китәсең. Рамазан ае башланган булырга мөмкин уже. Шуны аңлагыз. Һәм уразага фақат керәсен менә шушы хәбәрдән соң гына. Һәм шуңа күрә һәр авылда айны күргәннәр, күргә тырышканнар, инде безнең якларда бигрәк тә булып булган, шуңа күрә саный торган булганнар Шәгъбан аен. Мөселман кардәшләрем, ислам динендә шулай, ай, яки ул 29 көн, яки 30 көн. Күпчелек вакыты ул шулай чиратлашып бара. Гел алай булмаска мөмкин. Булырга мөмкин кайбер елларны бик сирәк булса да 2-3 ай. 29 көн
Аннан соң инде 30 көн китә. Шуңа күрә менә бу санап булсын өчен син Шәгъбанның да кайчан кергәнен күзәтергә тиеш буласың. Рәҗәб аеннан Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям Рәҗәб аен ай күргән, аннан соң инде Шәгъбан аен күрергә тырышканда күренмәсә шул түгел санап бару өчен. Әгәр дә ай чыкканын күргәч, инде бу ай бер кайчан да 30 көннән артык була алмый. Шуннан да артык ислам динендә ай була алмый. Ай календарында. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, инде алар инде күрергә тырышкан Рәҗәб аен Шәгъбанныкын күрмәсән, аны исәпләп бару өчен. Һәм Шәгъбанныкын күргәннәр. Шуңа күрә Шәгъбанны исәпләп баралар. Димәк, Рамазан айы кергән мөмкин яки Шәгъбанның 29 көнендә, яки 30. Шуңа күрә инде монда ай булса керәләр, булмаса 30 көнне саныйлар да, монда түгел Рамазан айы кергән була, чөнки уразаның шарты керсә генә, монда шикле булырга тиеш түгел. Һәм кем шушы Рамазанга ирешсә диде. Менә монда да инде мөселман кардәшләрем, бүгенге көндә Аллаһ Тәала шушы әйтте, кем айны күрсә диде, менә бу айны күрү үзе бер гыйбадәт. Менә әле син Рамазанга керешмәгәнсең, син айны көтәсен икән, Рамазанны көтәсен, Шәгъбан аенда чыгып, әле бер ай калган, син айны карадың. Шушы Рамазан аеның айын көтәсен, 29 көн бүген тумас микән, бу вакытта туарга тиеш, карыйсын, 30 көнне чыктың, карыйсын, менә шушы гамәл өчен бик саваплы гамәл. Бүген инде ниндидер астрономиядә исәпләнгән мөселман кардәшләрем, бу кабул ителми ислам динендә. Астрономнар исәпләргә мөмкин, ләкин җир йөзендә бер кеше күрми икән, әле ай туырга мөмкин, ну кемдә аны күрмәскә мөмкин бит. Ул шундый җирдә туа, бер кем дә күрмәгән. Шуңа күрә монда мөһим айны күрү, чөнки ачыктан ачык Аллаһ Тәала әйтте. Кемдә кем айны күрсә, менә бу вакытта уразага керсен диде. Инде бүген без нишлибез? Без бүген безгә хәбәр итәләр, безнең мөмкинлекләребез бар, безнең җитәкчеләребез бар. Шуңа күрә бу Рамазан аеның керүенә гаиттә бәйле, һәм гаитендә бит көне бар. Ул менә мәгълүм көннәрне генә гаитне укып була. Әгәр дә син ялгыш алдан керсән, бу вакытта синең гаит намазың кабул булмый. Шуңа күрә бу мәсьәлә бик тә игътибарлы. Ләкин без инде күпчелегебез салындык, без аны календарны алдык, шуның буенча укыйбыз, керәбез. Әлхәмдүлиллаһ. Ну әгәр дә инде менә шундый тырышлык куйсан өстәмә, айны күрергә, бу савап өстенә савап була, синең тақвалыгыңны арттыра. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, менә тагын бер мәсьәлә туа. Инде бүген дөньяда мөселманнар күп. Мәсәлән, Саудиядә күрделәр, Төркиядә күрделәр, Сириядә күрделәр. Һәм бүген инде менә шушындый мәзһәбләр арасында бу мәсьәләгә төрле караш бар. Шулай бит. Кайберләре әйтә, мәсәлән, шул бер хадисне алалар, кайберләре инде икенче хадисне үстен күрәләр. Берләре әйтә, җир йөзендә бер кеше күрсә, булды ди, бөтен җир йөзендә кеше керергә тиеш. Безнең инде күпчелек фикер буенча, безнең мәзһәб буенча, без шуның буенча яшибез, һәр регионда күрергә тиешләр. Менә бу регионда күрделәр икән, димәк безнең монда өстәге җитәкчелегебез бар, безнең казыйларыбыз бар, мөфтиебез бар, ул билгели. Алар шушы ай керү турында ишетелгән хәбәрне тикшерәләр, бу дөресме, шартларына туры киләме, бу килгән хәбәр шушы шартларга туры киләме, дөрес кешеләр моны җиткердеме, әгәр дә дөрес икән, алар билгели. Һәм бүген китте. Бүген монда мөфти хәбәр итте, бүген гаит ди, бүген анда уразага кирдек ди, кемдер телефоннан әле Сауд Гарәбстанда кирмәгәннәр дип ул үзенчә керә. Әлбәттә бу тақвалык түгел. Бу гөнаһка китергә мөмкин, чөнки син җәмәгатькә итагать итмисең. Син монда яшисең икән, син менә шушы җитәкчелеккә буйсынырга тиеш, бу синең өстенрәк. Шуңа күрә мөселман кардәшләрем, бу фитнә китереп чыгала, каршылык чыгара, кешеләргә шушындый икеләнеп кала, аңламаган кешеләр, берәү әйтә кирде ди, берсе әйтә кирми ди, берсе гаит бүген ди, бер тегендә гаитне иртәгә укыйлар ди. Без белергә тиешбез шәригать ягыннан, без иярде икән, без дөрес. Саудиядә алар күрде икән, алар шушы хөкемне алды икән, үз регионда күрде дә, алар өчен шушы безнең регионда күрмәделәр. Без икенче көнне алабыз. Чөнки күпчелек галимнәрнең фикере буенча тарихтагы һәр регионда үзе күрергә тиеш. Моның һәрберсенең үзе дәлиле бар. Берсе бер хадисне алды, берсе икенчене алды. Шулай ук бер вакыт бер сахаба Мәдинәдә Рамазанны каршылый. Һәм бу четверктан пятницага була. Айны күрәләр дә булар керәләр. Шуннан бу күпмедер вакыттан соң Мәккәгә кайтып китә. Мәккәдә инде килгәч мөселманнар сорый, сез андагы җитәкчеләр шушы сорыйлар, сез Мәдинәдә кайчан кирдегез? Без айны шул вакытта күрдек, четверктан пятницага кирдек дип. Хәзер бит инде бу Рамазан айы кергән була. Бу мөселманнар күргән шушы ислам җирлегендәге ышанычлы кешеләр. Һәм бу сорый, нәрсә син минем шаһидлегемне кабул итмисеңмени? Мин лаеклы түгелме дигәч, юк ди, без үзебез күрдек. Җомга көнне без шуны белә кирдек, шуның буенча шушы уразаны тотачакбыз. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шулай эшләде диде.
Kimlerdir şunu aldı, şuna göre bunu köpçilikler aldı. Müslüman kardeşlerim, bugün bu fitne bulmasın için bizge jingil, bizning yetakchilarimiz bor. Alар şu haberni tekshirlar. Ham alар indi yaqinroq yerda ko'rgan xabarni olib, shuni qabul etadilar. Qay bir yillarni biznikilar olda kira. Mana Turkiya dunyosi kimlardir ko'rdi. Lekin Saud Arabistoni o'zi ko'rga tegish, o'zining regionini qing'in ola, bularni qabul etmay, biz bir-birimizda durust tugul demaymiz. Men Makkaga borsam, Makkadagi shakiram, anda borsam. Munda keldim ekan, mundagi kishilarga mana bu hukmni qabul etib ustunroq, shulay savobliroq. Şuna göre Müslüman kardeşlerim, bu bir mesele idi. İkincisi, urazaga qagılışı, urazaga faqat niyet bilen gene kirilir. Başka niyet tugul, Allah rizalığın ümit etip, şu Ramazan ayında uraza tutu niyeti bilen kuru. Munda da iki türlü. Kimlerdir ayta, her gün için niyet kılırga kerak. Her günni irte bilen, indi şu kıyaş çıgar aldığından niyet kıldım. Bugünkü Ramazan urazasını targa deyip, her gün için ayrım niyet diler. Müslüman kardeşlerim, bizning boyunca, ko'pchilik alimlar boyunca, Abu Hanife mazhabi boyunca, Abu Hanife mazhabi tarix boyunda eng ko'p alimlar, shu mazhabda bo'lgan eng ko'pchilik musulmon tutgan, ular endi oldi ham bugungi kunda da ko'pchilik ola nindi hukmni oyga bir tutib qo'ydan. Mana Ramazon oyi boshida niyatladin, Ramazon oyi bo'yicha urazatlarga niyatladim bu yilni deb shu farzni ustidan tushirga deb bo'ldi. Kun sayin niyatlab turasi yo'q. Bugun urazatlarga niyatladim aytasi yo'q. O'sha qolgani bor. Ham bu eng xayrli fikrda. Mana musulmon qardoshlarım kim endi kirlanib yoki nindidir boshqa fikrlarni olib yurdi ekan, shulay bo'larga mumkin. Sen endi urazani tutdin, ovoz ochding-da, yo'qlab ketdin. Yo'qlab ketdin, bo'larga mumkin har birimiz bilan uyandin, o'sha quyosh chiqqan edi. Sen bugun uraza tuta olmaysan. Sen niyatlamadin, chunki niyating yo'q. Sen har kunni ayrim niyatlayın. Kecha niyatladin, kechanikini tutdin. Bugungisini niyat yo'q. Shunga ko'ra endi bu bizning turmushga da to'g'ri keladi. Mana hozirgi vaqtda shu avurliklar da bor. Müslüman kardeşlerim, şuna göre mında endi tag'in bir o'zinchaligi bor. Nindi masalan avurib ketdi yoki xotin qiz nindidir oy o'rtasida sabab bilan urazasini tuta olmay, uraza bo'lindi. Bu vaqtda salomatlandin, yangadan urazaga kirganda yangadan qolgan kunlarni niyatlaysan, shulgina. Ya'ni uzuklik kiraykan, qolgan kunlarga niyatlaysan. Şuna göre Müslüman kardeşlerim, bu niyet bik muhim. Umuman İslam dininde her amel niyet bilen kabul etile. Şuna göre urazanın da niyeti Allah rizalığın ümit etu. To'xta, qodog'ida tutda, minda tutimali. To'xta, salomat bo'lmasmikan, salomatligim yaxshirmasmikan, kishilar salomatlikka yaxshi ta'sir etadi deb ayta. Anda boshqa niyatlar bo'lirga tegish tugul, yoki butun kishi urazatda menda nishib tutmayman de, mening yoshdashlarda deb boshqa niyat bilan tugul, anda kishi oldinda so'zga erishuv uchun urazat tutuvchi ekan degan, mana bu bikta muhim. Ramazanımız dürüst bulsun için biz Ramazan urazasına kirmedik. Bu hali tışkı şartları. Mana şu Ramazan bizning üstümüzge kelgancha, şu ibadatga kirib ketgancha niyat, endi Allah rizalığını ümit etib, Allah bu yükni yükledi, bu burishni shuni o'tayim, Allah rizalığına erishim deb. Ham musulmon kardeşlerim, ikinci yağı da var. Uraza ol 30 gün Allah Teala onu belgiledi. Kimdir aytanda 3 gün ortadan, 3 gün aldan, 3 gün arttan tutsam bo'lar deb, shunday so'zlar bor. Kimlardir menga aytar, shulay tutsam da ekan deb. Qay bir vaqtda endi kelib so'raylar, mana shulay tutsam da kim aytadir ana? Musulmon kardeşlerim, narsaga negizlanib? Allah Teala 30 gün urazani farz qildi. 30 gün uraza 30 kunga to'lmay ekan, sening ustidan burish olarak tushmay, galishga qo'yilmay. Ya'ni uraza ibadati o'talmadi. 29 kun tutib bir kuni qoldi ekan, sen endi o'tamadin, qoldirdin. Bu sening ustidan tushmay, qachon sen buni o'tamaysan. Shunga ko'ra endi qay bir vaqtda bo'lirga mumkin, bilamiz. Shunday avru kishilar, qay bir kishining babay ko'tara, bu vaqtda albatta mana bunday uzun vaqtda urazat olmay, chunki ziyon keltira. Ham shulay kelib chiqqan musulmon qardoshlarım, ul bu yilgi urazani tuta olmadi. Ularning ustida qoladi, chunki ul tozarashaq bit. Bu babay ko'taruv vaqtlicha. Shunga ko'ra buni sotib olib bo'lmay, aqsha bilan da tushirib bo'lmay. Bu sening ustida qoldi. Salomat kishi ustida uraza hamon qola. Ham endi sen ali bir hozir yil bo'yi babay oshatasın ikinci yil urazasına kirdin. Hozir sening tigi yilgi urazada ustunda burish. Bu yilni qanday tutolmaysan. Shunga ko'ra endi musulmon qardoshlarım, agarda endi sen tutu hali bilan yangi urazaga kirdin ekan, sen boshda bu yilgisini tutasan, tigi hamon da ustida qola, endi ana ondan so'ng tutasan. Ham bunda da burshilasi yo'q. Endi nidir avru sababli, vaqtlicha avru sababli, indir sabablar bilan qoldirdin ekan, o sening ustida farz. Sen uraza ravishindagina buni ustidan tushira olasan. Ham sen buni ikinchi uraza hali bu sening ustida qola. İkinci uraza hali mümkün iken indi. Ondan üstünde qola bara hamanda
Мөселман кардәшләрем, шуңа күрә моны бик сузмаска кирәк инде. Моны сразу тотсаң да була калган көннәрне. Или яки бүлеп җиңел икән. 30 көн ураза калды, анда айга 2 көннәп тот, як айга 2 көннәп икенче ураза җайлап тотып бетерәсен, бүлеп тотарга ярый. Менә шуны шулай өстән төшерәб. Шуңа күрә моны аңларга кирәк. Әгәр дә син таза сау сәламәт икән, синең авыруын бетми торган авыру түгел икән, бу вакытта уразаны ураза белән генә өстән төшереп була. Шуңа күрә уразада 3 көндә түгел, 9 көндә түгел, ул 30 көн. Син 9 көн генә тоттың икән, димәк әле синең 21 көн уразан өстендә калды. Син аны барбыр синең өстә тора. Әгәр дә инде кеше ураза тота алмады ниндер сәбәпләр белән өстендә калды икән, үлеп китсә, аның туганнары аның калган малыннан шушы садака бирергә тиеш булалар, шушы уразасын өстеннән төшерү өчен аларның өстендә үзе белән китә. Шуңа күрә китә икән, инде бу кеше сизә икән, менә авырып тора, үлеп китәргә мөмкин, ул васыять итеп калдырга тиеш. Минем малымнан шушы бер фәкыйрне ашатырлык, бер көн ураза хисабына садаканы бирәсе дип, бу ирекле гамәл түгел, менә шулай өстән төшерергә тиеш булабыз, мөселман кардәшләрем. Аллаһ Тәала безгә җиңеллек бирсен шушы гамәлләребездә.